Россия Дәүләт Гадел Хөкем университетының Казандагы филиалы студентлары өчен тантаналы вакыйга. Хәзер алар яңа бинада белем алачак. Искесе 8000 квадрат метр мәйданны биләгән булса, монысын 10 меңгә җиткергәннәр. Татарстан ил буенча алдынгы урыннарны били. Төзелеш буенча да заманча технологияларны куллануда беренчеләрдән. Бүгенге чара моның ачык мисалы. Без бик шат. Менә бу жаңа биналар белән безнең жаңа учебный корпус, жаңа общежитие, жаңа студентлар белән кем күргәч менә бу матурлыкны безгә быел күбрәк кеше дә килде. Төзелеш эшләре 2018 елда башлана. Федераль программа нигезендә ярты миллиард сум акча бүлеп бирәләр. Хәзер биредә World Skills ярышларына әзерләнү өчен махсус компьютер заллары, лекцияләр өчен кабинетлар бар. Суд утырышы залында укучылар үзләрен чын хөкемдарлар буларак сынап карый ала. Оқу бүлмәләре дибезме, практикалы бүлмәләре дибезме, тору җиһазлары дигәндә барысы да бүген көндән соңгы сүз нигезендә уңай, матур эшләнгән һәм инде мин зур рәхмәтләр белдереп, иң беренче шунда укуга килүче студентларның теләп укып, шушы һөнәрне алып, рәхәтләнеп эшләп, бәхетле булып, һәр вакытта да Казанны, Татарстанны искә алып, менә шунда килгәник, укыган ик, кайтасыбыз килә, яки каласыбыз килә дип, вакытта да безнең өчен бу бик мөһим. Открытие такого шикарного учебного корпуса. Яңа технологияларга таянып, шундый уку йорты булдыру суд системасы өчен зур ярдәм. Киләчәктә тәҗрибәле белгечләрне укытып чыгардылар дип ышанабыз. Поддержка судебной системы. Студентлар саны да елдан-ел арта. Хәзер биредә 2700-дән артык булачак юристны әзерләячәкләр. Алар илнең 11 төбәгеннән. Моңарчы университетның үз тулай торагы булмаган. Аны да яңа бина белән бергә төзегәннәр. Хәзер чит төбәкләрдән килүче 130-дан артык студент шушында торачак. Мин шуннан шат, безнең шунда яңа бина бар укый килүгә, чөнки яңа мөмкинлекләр. Хәзер безнең күбрәк урын да булачак, төрле лекцияларга без шушында килә алачакбыз. Киләчәктә университетның иске бинасына да капиталь ремонт ясарга җыеналар. Индилә Хөсәенова, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы.